Росавтодор вәкилләре һәм илнең юл тармагы белгечләре заманча юл системаларын гамәлгә кертү турында фикер алышты. Казанда юл шелтәрендә интеллектуаль транспорт системаларын гамәлгә кертү буенча эшче төркем утырышы узды. Имин һәм сыйфатлы автомобиль юллары илкүләм проектының чираттагы этабын гамәлгә ашыруга керешәләр. Соңгы 2 елда республикада 500 чакрым юл ремонтланган. Зур социаль объектлар, Казан Быжырасы участогы төзелеше, Казан Шәмәрдән юлын реконструкцияләү башланды. Имин юллар илкүләм проекты яңа этапка керде. Без уртак көч белән имин һәм сыйфатлы автомобиль юллары илкүләм проектында билгеләнгән максатка ирешербез дип уйлыйм. Узган ел иманлыклары буенча юлларда аварияләр саны шактый кимеде. Юлларда иминлек саклауда заманча инновацион системаларның әһәмияте зур. Автомагистральләрдә хәл даими күзәтелә. Республикада бу юнәлештә беренче тапкыр 11 ел элек шөгыльләнә башладылар. Ул чакта әлеге өлкәдә бердәм стандартлар юк иде. Хәзер барысы да үзгәрде. Россиядә заманча инновацион системаларның нормалары кертелде. Илкүләм проектта төбәк проектларына карата таләпләр, интеграция принциплары, финанс заявкаларын җайга салу методикалары язылган. Казанышларның берсе пилотсыз транспорт. Иннополис Европада пилотсыз автомобиль белән файдалану мөмкинлеге булган беренче шәһәр. КАМАЗ ясалма интеллект белән идарә итүче йөк транспорт җайланмасын тәкъдим итте. Хәзер завод эчендә йөк ташуны гамәлгә ашыру буенча тәҗрибә үткәрелә. 2022 елга мондый җайланмаларны күпләп җитештерү күздә тотыла. Интеллектуаль транспорт системасындагы яңалыклар һәм заманча карашлар турында халыкара форумда фикер алышырга җыеналар. Югары технологияле эшләнмәләргә игътибар ителә. Форум сентябрьдә Казанда узарга тиеш. Фанис Мөхәммәтов, Ралина Абрамова, Линар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары.